Мен өзімні тыныш хис етем. Менің көңілімде борчуларға орын жоқ. Менің көңілім тыныш. Мен тирән, сәламәт йокыга талам. Мен бар ойларны үткән көндә калдырам. Минем нык итеп йокым килә. Һәм мин йокыга талырга әзер. Минем акылым тынычлана. Һәм ул ял итәргә әзер. Минем тирә-ягымда һәм күңелемдә тынычлык. Мине рәхәт йокы мезгелләре һәм матур төшләр көтә. Мин барлык борчулы уйларым белән хушлашам. Мин тигез итеп сулыш алам. Мин бүгенге көнемә рәхмәтлемен. Мин үземә киеренкелекне җибәрергә һәм бер нәрсәдә уйламаска рөхсәт итәм. Мин тыныч итеп ял итәргә, сәламәт йокыга талырга лайыкмын. Мин бар уй борчулар, проблемалар, хис-тойгыларым турында онытам һәм татлы йокыга китәм. Бу көн тәмамланды. Мин фикерләр агымыннан аранам. Минем йокым килә. Һәм мин тәнемә йокыга талырга рөхсәт бирәм. Мине рәнҗеткән, ялгыш сүз әйткән кешеләрне кичерәм. Минем йокым тыныч һәм көчле. Ул мине киләсе эшләргә дәртләндерә һәм рәхмәтле итә. Мин йоклый торган тыныч халәткә керәм һәм җиңел итеп йоклап китәм. Мин үз тәнем белән гармонияда яшим. Йокым мине тынычландыра һәм җиңеллек бирә. Йокы урыным йомшак, уңайлы һәм җылы. Мин тәнемә тынычланырга, ял итәргә һәм йокыга талырга рөхсәт итәм. Һәр иртә белән мин яңа мөмкинлекләр җәлеп итәм. Уяну белән мин тәнемдә көчемнең артуын сизәм. Мин үземнең газиз йортымда йокларга яратам. Йокы мине яңа көч һәм энергия белән сөендерә. Минем тәнем йокыдан соң тернәкләнә һәм тагын да яшәрә.
Минем яшисем килә. Йокы минем тормыш энергиямны яңарта. Йокыдан соң мин язмышымның матур баскычларын үтәргә әзермен. Йокы минем бөтен уй борчуларымны савыктыра. Йокы миңа сихәт бүләк итә. Йокы вакытында миңа тормышымда ярдәм итүче ачышлар килә. Йокы вакытында минем бар сорауларыма җаваплар